Бешинчи топкыр өткөрүлүшү Халыкара милли мусульман кийимдерин тигүүчү дизайнерлар фестивалына хуш келдиңиз. Her bir халыктан рухи мирас белән бергә матди мәдәният өлкәсенә караган мираста калган. Шундыйларның берсе халыкның үз киеме. Bu бәйрәмне biz Хатын кызлар бәйрәме дә дип атый башладык. Чөнки дөрестән дә хатын кызларга матур кием сайлар өчен biz шушы чараларны оештыра башладык. Hürmetli тамашачылар, sizning oldingizda Chechen Respublikasidan kelgan dizaynerlarning krasavitsa spetsiya kolleksiyasi.